Татарстан яңа ғасыр каналында турыдан тур эфирда таяуны нуктасы тапшыру. Исәнмесез. Хәйле кеш, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңғыраған фикергә карашыгызны тимәл арашыда жеткерә аласыз. Кызылға басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак нейтралитет белгесе. Башкортстанда 17 яшьлек яшүсмер мәктәптә канцеляр пычак һәм бензин шешәсе белән яшьтәшләренә ташлана. Моның турында әлеге яңалыкны әлбәттә барыгыз да ишеткәнсездер. Менә Рафил абый, сорауны сезгә бирәсем килә. Элек мондый хәлләр була идеме, әллә бу 21-нче гасыр шире генәме? Бу әйтәсем килә 21-нче гасыр авыруы дип әйтәсем килә мин. Элек, ну, сугышып киткәннәрдер инде, этеп чыкканнардыр инде, шулай булгандыр без укыган вакытта мәктәптә. Аннары менә 90-нчы елларда бераз гына авырлыклар керә башлады. И то ул безнең группировкалар мәктәпнең эченә кирип хулиган итеп җирминәре, алар менә файлы сарашлы мәктәп дигәндә, хәзер бу интернет белән килә, чит илләрдән килә, менә бу шуңа күрә хәзерге дип әйтү кирәк инде, бүгенге көндә. Алдан планлаштырылып бу бит әле гомумән куркыныч әлбәттә, һәм әйтеп китергә кирәк, Колумбайн хәрәкәте белән мавыккан диләр әлеге егетне, бу егет үзен Эрик белән Дилан дәвамчысы дип атый, Эрик Харрис белән Дилан Клиберт Колорадо штатының Колумбайн мәктәбе укучылары хәтерлисездер 1999 елның 20 апрельдә корал ярдәмендә 13 кешене үтерә һәм 23 кешене җәрәхәтле. Анан үзләрен атып үзләрен атып үтерәләр. Һәм менә шул сорауны бирәсе килә. Ни өчен балалар үзләренә нәкъ менә шушындый шәхесләрне герой, лидер итеп саный һәм үзләренең хәтта әлеге хәрәкәтнең дәвамчылары итеп саный, яни сабай. Менә беренчедән монда балалар һәр вакытта үзенә герой саный. Элеке вакытта әйтү нәмә без укыганда геройларны безгә Бөек Ватан сугышында катнашкан балаларны кирәк укыйрыкбыз. Менә хәзер вакытта инде билгеле монда интернетнең дә һәм мәгълүмат таралуында үзенең бер йогынтысы бардыр, әме? Ләкин менә карагыз, Башкортстандагы бу бала коррекцион мәктәптән. Димәк, икенчедән, аның язуларында бар, аны кыйрсытканнар мәктәптә. Кыйрсыткан булгач, ул хәтта аларның исенә язып барган, кемнәр кыйрсытканны, һәм кайчанда булса алардан үч алырга уйлаган. Димәк, монда әле менә анда гына түгел, монда бит әле менә шушыны кыйрсан кешеләрдә дә бар. Нинди булса гаеп дигән сүз. Беренчедән, икенчедән, яшь үсмерләр гомумән алар бик сизгерләр. Әйдәгез, менә мысал күчкәнче сөйләшеп балага әле шуннан да коррекцион класста булган бит инде. Иң беренче аңлатып китсәгез дә, әлеге коррекцион класслар барлык мәктәпләрдә дә бармы ул, Рәхмә апа? Юк, коррекцион класслар һәрбер мәктәптә дә юк. Алар коррекцион мәктәпләр бар. Ул һәрбер районда булырга мөмкин коррекцион мәктәп, һәрбер шәһәрдә булырга мөмкин берничә коррекцион мәктәп. Гомумән, агрессия турында сөйләшкәндә нәрсәсе ул агрессия? Ул бу баланың бу дөньяны үзенчә кабул итү һәм эчке дөньясындагы ниндидер дискомфорт халәт. Һәм агрессия, менә ул аның сәбәпләрен ачыклый башласаң, психологлар раславынча ул менә сабый чакта ук баланы кисәк кенә күкрәктән аерып, менә ниндидер соматик ауруларга да бәйле. Һәм гомумән агрессив бала турында сүз йөрткәнгә ул шәхси һәрбер балага якын килеп аны ачыкларга кирәк. Менә ата-ананың мәхәббәте җитмәү агрессиягә җиткерә. Менә аның инде иптәшләре белән ниндидер бер сүз таба алмау, алар белән аралашып китә алмавы менә агрессиягә китерә. Һәм менә кызганычка каршы безнең әле гимназиядә үзебезнең андый балалар күзәтелмәгән иде. Менә яңа гына беренче сыйныфка шундый бала килде. Һәм инде менә ул үзен ішкі дүниесін аңлый алмый, һәм менә аның ішкі дөньясындагы дискомфорт ул башкаларга карата кыйрсыту буларак чыга. Һәм менә гомумән мондый балалар үзләрен ниндидер тәртипсезлек кылабыз дип кабул итә алмыйлар. Аларның үзләрен алар агрессив бала кебек кабул итмиләр. Һәм менә монда әлбәттә укытучы бу балага шәхси якын килеп эшләргә тиеш. Һәм менә бу нинди формада эшләргә тиеш моңа әйләнеп кайтырбыз. Гомәр абый, ничек шушындый менә коррекцион класста сыйныфта дип әйтегендә, ул бит инде зорланган булган кыйрсытуларга шулай бит ничек шушы дәрәҗәгә җиткергә була? Моны туктатып була идеме, әллә инде башында булса, ул барыбер нәрсәдә булса эшләрдә дип уйлыйсызмы? Менә психолог яктан. Бүгенгә әллә менә шуны эшләсәк, моны эшләсәк бик яхшы булыр дисәк, җиңел була инде. Монда профилактика үткәргә тиешләр иде алар. Ул бит коррекцион мәктәп классында укыган, үзенең классташлар өчендән 2 яшкә олырак ул. Шуның өчен ул әле аутсайдерда булган. Аутсайдер аның кимис проблемалары булган, шуның өчен үзен кеше хис иттереп алмагач, ул үзенә шундый герой таба.
геройны тапкач та үзен дә шундый герой булып сизе башлый. А бераз ишке күңеле бик киң булмагач, аны акылы килеп җитмәй аңарга. Шуның өчен монда аларга бит ул балага игътибар итәргә кирәк иде. Ул балага ярдәм бирергә кирәк иде. Бәлки дару бирергә кирәк. Бәлки психологиядан күтәрергә кирәк иде. Ә мәктәп психологы гына хәл итәргә мөмкинме? Мөмкин, мөмкин. Ул психолог, аның все равно аның тәҗрибәсе бар, ләкин ул клинический психолог булмаса да, ул үзенең ярдәмен бирергә мөмкин. Шул чакта ата-анасын да чакырырга кирәк иде. Шул чакта укытучылар белән дә. Безнең бит монда основа нәрсә. Менә әйтә бит Назым ханым. Коррекционный балалар коррекционный мәктәптә укырга тиешләр. Ә бит бу балалар класста мин менә уйлап торам, аларны этеп җибәргәннәр, кыйнаганнар, алардан килгәннәр бу ачу килә бит инде. Алар моның әтисе дә килгән була бит әле, бер ике көнлек алдара килә. Минем малай яз килеп җитте ди, башы ди, дөрестәме карагызлар ди. Ну, мында ансыра бар, ансына карамаң китер бар. Һәм әйтсәм, апта коррекцион классларда укучы балаларның алар бит ниндидер исемлектә торалар, алар белән һәр вакытта ниндидер эш башкарырга тиеш, психологлар буламы, или башка хокук органнары тарафыннан да контрольдә булырга тиешләр. Безнең җәмгыятьтә нишәптер кызганыч, ниндидер вакыйга булгач кына җаза бирүчеләр табыла. Ә алдан шушы хәлне булдырмас өчен нәрсәләр эшләүчеләр сирәк була. Җаза, менә җаза алучылар дигәннән әйдә гүзәл видео язма карабыз, аңар дәвам итербез. Следственным органом Следственного комитета России по Республике Башкортостан продолжает расследоваться уголовное дело, возбужденное в отношении 17-летнего школьника из города Стерлитамака по факту происшествия в одной из школ. По подозрению его в совершении такого преступления, как покушение на убийство двух и более лиц общеопасным способом. Кроме того, возбуждено уголовное дело еще по статье «Халатность» в отношении должностных лиц органов профилактики правонарушений несовершеннолетних. Нашылай, ул әле үзе генә түгел. Ие, беренчедән системны очрак дип карарга кирәк түгел моны. Менә шушы видеога кайтып әйтсәк, Араил, кемнәр хәзер бит үзе генә җавап тотмыячак, әлбәттә хәзер укытучылар җилкәсенә дә төшә. Бу ни дәрәҗәдә дөрес дип исәпләсез? Ямгә керә башлады бит карагыз, Кирәмне карагыз, Улан Удэнне карагыз, Челябинскны карагыз, Уфа менә хәзер бу система. Һәм бу дөнья буенча, бу иленнән дә түгел, ул бер нәрсәдән тормый, милләтеннән дә тормый. Менә бу иң беренче кешеләрнең укытучылар укучыларының менә мондый ситуацияларны белмәүдән килә, профилактика булмагандан килә. Менә безнең мәсәлән пожар булса, без үзебезне ничек кая барырга икәнебез беләбез. Елга ике тапкыр уку йортларында ничек чыгырга икәнен беләбез. Шит сумкаларны күрсәк, үзебезне аны ачмаска нишләргә икәнен беләбез. Ә менә мондый очраклар булган вакытта кешеләр, әти-әниләр дә моның турында гомумән белмиләр. Менә бу бик зур проблема булып тора. Нишләргә? Белмиләр дә, бу куркыныч бит, моның минеке белә булмас дип уйлыйлар. Күп илләрдә коррекцион мәктәпләр дигән нәрсә юк. Андый балалар бөтен мәктәпләрдә укыйлар. Ләкин шул мәктәпләрдә яңа атмосфера тизиләр. Ул балаларга чыдамлык күрсәтергә кирәк. Булышырга ничек? Менә шул чакта кешенең бөтен сифатларын калган балалар да үзендә тәрбияли башлыйлар. Шул чакта менә ул иң зур профилактика. Кешелеклелек сифатларын да үстерә бит ул. Шушы аутсайдер итеп калдырмас өчен, гомерлеккә аларны бергә туплап кына бит проблема хәл ителми, чыннан да. Әйе, менә әйтә башлаган заман, вакыттамы? Менә монда кирәк беренчедән җәмгыят дә аларга, безнең җәмгыят авыру. Чөнки кешене кешегә санамау, санламау инде әйләнә башлап политикага. Кешене әйтү хәтта гомумән халыклан да санга сукмыйлар. Менә шуңа күрә аны яшүтүнә сизә, менә социал тигезлекне ал сизә, менә шуңа күрә китә ул агрессия һәм менә бөтенедә алар үзләренә герой таба башлар. Пермдә дә, Башкортстанда да, менә бу инде нукта менә килеп чыккан, бу шиш тишелде, менә как раз ул укышыда инде бу дип. Мин беренче чиратта моны гаиләдән дип әйтер идем, чөнки менә шулай ук психологлар раславынча, әйме агрессив бала тыныч гаиләдән һәм инде әз генә кырысрак булган тәрбия алган гаиләдән дә чыга ала икән тигез дәрәҗәдә. Шуңа күрә менә монда бу агрессив баланы әлбәттә аны тизрәк ачыкларга кирәк һәм әлбәттә аңа ярдәм итәргә кирәк, чөнки бала үзенең агрессив һәм кемгәдер начарлык кылаганын ул белми дә һәм үз-үзен белештермичә ул башка кешегә начарлык кыла ала. Менә монда укытучылар, әлбәттә тәрбиячеләр бик игътибарлы булырга кирәк һәм бу бала белән инде һәр даим эш алып барырга тиешләр. Иң кызыгы бит әнисе бит пресса буенча акыллылар, эшчәннәр,
bütün problemler özleri mektepke kirip sili tırgan bir adisi. Bunda adisenisi bir katı. Onlara doğun birey bir var. Mine selamet bala da bitindi. O hazır internet oyunlar bilen mağuğalar. Ayyemi kızganışka karşı internet hem virtual tırmışını, virtual hem real tırmışını onlar alıştıralar hem umumen onlar anlaşmıyorlar. Eyinde korreksiyon mektepte okuğan balağa bu ayrışa ağır. Ağır. Şuna kure mine bu virtual tırmış, belki bu bala oluşuluk virtual tırmışta bulandır. Ayyemi. Ol indi uzun нишектер менен ауырарак бу халаттан чыгууда окутуучу зур жардам көрсөтүргө тийиш. Виртуал турмуш деген аны сынап та мына соңгу күндөрдө ушул окуядан соң анын перепискалары деп айтып өзүнүн руша социалдык сетелерде перепискаларын чыгардылар. Яны аны топкандар, билгендер. Мен ушул гана ажаплендире бул баланын ушу Колумбайн аракети ортунан баруучулар түркүмүндө турган билгендер битинде бул халларды алдан уланы язган ишинде гына тутмаган уланы бир жыл кандай болсо барганы курган чыгып алдан эзерленген ушу халны булашагын дусларына айткан дуслары менен жазышкандар мына чынап да жамбы жамбы да мында бирине жооп жок мында көп жооп мында гаиләсен көп сурау дийди мәле гына әлеге сурау гаиләсен генә проблемасын деп чыгарсак ата-анасы караганнар булышарга әзер булганнар әйтеп куйганнар педагогларга интернет кына дисек анда бит яхшы нәрсәләр дә күп икенче балалар бит алай итеп җыелмаган ә бу аутсайдер бала аның үзенең җаваплылыгы булмагач аның дуслары булмагач ул буш пространствода булган шикелле шуның өчен аңарга кешене каядыр бирергә кирәк шуңарга ул шул интернетта җавап эзләгән үзенә анда акылы бераз җитмәгәч шул җавабын дөрес җавап тапмагач менә шуңарга бәйләнү анда геройлыгын күрген шуңардан. Шуның өчен монда бөтен яктан, монда аның окружениесе, мәктәбе, дуслары булса, шул шактан кеше шулай. Бүгенге көндә әле безне караучылар арасында да андый балалар юк түгелдер минемчә. Менә нәрсә эшләргә соң, менә иң мөһиме әниләр тарафыннан да, укытучылар тарафыннан да бирелә торган сорау нәрсә эшләргә? Моның турында сөйләшү безне дәвам итербез рекламадан соң. Бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында турыдан тур эфирда таяну нуктасы тапшыруу. Біз дәвам итәбез. Рекламага китер алдынан біз инде сәбәпләрне инде сөйләшә башладық. Нәрсәләр булганын аңладық. Ә нәрсә эшләргә соң, Гомәр абый? Менә әйтик, әтисе дә килгән, бөтенесе белгәннәр нәрсә эшли башларга кирәк? Иң беренче балага ярдәм итәргә кирәк. Бала үзен буш урында итеп сизергә тиеш түгел. Минем дусларым бар, миңа булышалар. Мине аутсайдер итеп эшләмиләр дип шул чакта аның ишендә күңеле күтәрелә башлады. Шул чакта ул яңа эшләргә туры-туры эшләргә күңеле күтәрелә башлый. Менә шуннан башларга кирәк. Менә ул бит кыйрсытылган, ул бит моның турында инде әйткән һәм күп кенә мәктәпләрдә андый балалар юк түгел. Нәрсә эшләргә кыйрсытылган булса, укытучылардан башларга, шуның өчен мәктәп укучылардан башларга, шуның өчен безнең җәмәгатьтән башларга кирәк. Шул чакта бөтенесе ирәнгәч, уларга безгә норма булып чыга. Шул чакта андый кешеләр үзенең җинаятьчеләрен тенденцияларын чыгара алмаслар бәлки. Профилактика буларга мөмкин. Һәм һәрбер агрессив врак балага да аерым игътибар кирәк, һәм алар белән аерым эш алып барырга кирәк. Һәм инде менә чынлап та ул бит баланың эчке халәте, шушы дискомфорт халәте уланнан чыга алмый. Менә монда психологның, укытучыларның, класс җитәкчесенең әлбәттә ярдәме кирәк. Гомумән менә мондый баланың шак кына да агрессиврак тәртибе булса, аны шунда ук игътибар үзәгенә алып, бу баланы кисәтү ясарга кирәк. Менә кичкенә чактан да инде агрессиврак тәртибе булган баланыга әтиянисе кисәтү ясамый һәм баланы тиешле дип кабул итә һәм шушы тәртибен дәвам итә. Менә мондый һәрбер очракны да кисәтеп, менә шушы очрак буенча башка моны булдырмау өчен шалы барырга кирәк. Барысы да мөһим, шулай. Барысы да мөһим. Рәхмә апа. Рафил абый, мәктәптә бүген белем бирәбез. Ә тәрбияләү ана тегендә тора тәрбия. Алай түгел Рафил абый. Бар бер белем бирү турында сезнең белем турында сорыйлар беренче тапкыр итеп. Ә тәрбияләү турында да. Тәрбияләү турында да мәктәпләрнең бик яхшы шуна тәрбия турында уйлаучылар да бик күп Рафил абый. Әйдәгез видеозма карабыз, гынары дәвам итербез. Соңгы елларда зур шәһәрләрнең яшүсмерләре арасында күзәтелә торган хәлләр безнең авыл җирлекләренә дә килеп җитте. Мин соңгы елда
Курши иске мажин оғлында оқыптым. Контингенті бойынша малайлар көбірек болған рус тілінде білім білуші мектеп бұл. 8-ші сыныфта кіші организм үйренеміз. Дәрістерді актив қатынашқан, кругозалы бой болған бір оқушым кейінет өзгерді. 2-ші партадан соңғы партаға көшіп отырды, дәрістерді қатынашымен башлады. Көз қораштарына қатты өзгерді. Башында нендейдір ой бар ма? Сынып жетекшісі бұл сөйлесіп қараймыз, башымын. Шулай отына 10 күн өтті. Бір дәрісте үйленен информацияны қабыл ету турында сөйлештік. Дәріс ақырында оқушым түзмеді, өзі сөз башлады. Тенефис уақытында өз ішіне жиылған, өзін құршыған, тыңға бермеген нәрселермен сөйледі ол мені. Себеп фарфор құршақ екен. Ол оны қорқыныш етіп суретлей, неше кетіп іздерліктеулерін сөйлей. Өзі ғана түгіл, 9-шы сыныфта оқушы досты да, оның енесі де фарфор құршақ көрелер сезелер екен. Бұл 10 минут бойы барған монологы есім кетіп тыңдадым, хатта қас тәндері шықты. Баланы тоқтатып болмай, сұрау беріп болмай, ұрсып сөйлей де сөйлей. Охырдан біз анам мен тыныш қана сөйлештік. Ертеңгі тоға ұшырашу турында келіштік. Бұл хал туралы мектеп директорына жеткірдім, өзім фарфор қуыршақ турында интернеттен мағлұмат жүргізе бастадым. Яшьлер арасында бик популяр екен бұл фарфор қуыршақ. Видео, рәсім, жазмалар, өзі бір ағым бұл. Бұл балалар өздері де сезбесе шыңға тартылған кіріп кеткендер. Мектеп директоры Рустам Унерышқа рахмет. Өзіне қол жетесілік біле ішіне бек тез ұйыштырды. Педагог, психолог, соцпедагог, сынып жетекшілері, оқытушыларына топлады. Көмек күшілер біз балаларына бұл халеттен шығардық. Әнелері оларды психологқа да ерттілер. Әмі интернет шілдерінде бек көп ошық информация болғанда мұның іші халлер қабатламас деген гарантия ел. Ауыл мәктәбендә, Минзәлә районында күз алдыгызга китерәсезме? Менә сезнең ишеткәнегез бар идеме фарфор курчаклар хакында? Зәңгәр китлар гына иде бит әле. Менә бүген көндә шундый хәлләрдә. Авылга, авылда бит әле барыбер тәрбиядә икенче төрле кебек иде, име балаларда икенче төрлерәк дип сөйлиләр. Ә бит интернет бүтән сөшендә әни сабый уртак. Әни шик итеп игътибарны арттырырга соң. Менә башта ике нәрсә әйтмәле. Беренчесе, сез моны менә шу фарфор курчакны рекламасы кабул итмәгез мөхәр. Беренчесе, Икенчесе, менә мондый тәртипсезлекләр. Бу куркыныч, киресенчә, ата-аналар игътибар итсеннәр дигән сүз. Балаларда. Икенчесе, татар мәктәпләрендә мондый тәртипсезлекләр юк. Бүген татарга урысга бәйләнмәгез инде. Мәктәпләрендә юк, татарда да бар, урыста да бар. Татар мәктәпләре аерым. Аннан соң икенчесе, интернетне ябып куеп булмый хәзер вакытта. Һәм интернетне ябып куйсаң, аны балалар бар әйләнеп үтү юлларын табачаклар. Шуңа күрә безгә менә шу интернетта навигатор буларак аларны интернетның әйбәт кулланучылары итеп тәрбияләргә кирәк кала. Бүтәнчә булмыйдыр ничтә. Чөнки запретный плодстан дигәннәр тыелган җимеш татлы, шуңа күрә аларны бар тыелган җимешкә кирүен табачаклар. Шуңа күрә аларны туны аңлатырга гына кирәк. Бүтән сүз юк. Рәхмәт. Монда бүлергә ярамый, чувашка, татарга, урыска, бу национализм, монда барга тиеш түгел, дөрес түгел, Америкада да бар ул, бөтен җирдә бар ул. Менә нәрсә әйтергә кирәк, монда полицияны бөтен җирдә куеп бетереп булмый, юк инде ул. Безнең бар бераз более-менее мәктәпләр эшләр, форпост егетләр, алар карарга тиешләр, укытучыларга помощь белән. Аннары без бит на карагылар, ул бит әле мылтык нигә тапмаган, пистолет кына тапмаган травматика, тапкан булса бит анда кешеләрдә хәлак булалар ия. Пышак белән кирәк, пышак белән кергәндә ким караганын кергәнен бер кемгә кирәкми. Матур мен әйткәнем бар, серьезный частный охрана предприятиялар булган. Әбиләр, бабайлар карамыйлар инде аны. Тикшерге. Мен әйтәм инде якутлар шикле, якутлардагы шикле Израильдан да автоп белән тора. Алай түгел. Но барбер кемдер каларны. Әле Рафиябы агрессия гына түгел дип бит. Менә Рәхим апа күреп торасыз. Башта беренче партадан соңгысына күчте ди шулай бит. Әкрен генә үзгәрешләрне укытучы аны күзәтергә өлгерә аламысың? Ярый анда әз укучылар булса шулай бит. Бөтенесе артыннан өлгереп бетереп буламы? Әлбәттә, өлгереп бетереп була. Һәм укытучы һәр балага игътибарлы булырга тиеш. Уланың гаилә хәлен белергә тиеш. Һәм һәр бер гаиләдә үзе барып, ни дәрәҗәдә яшәү рәвешләр белән танышырга тиеш. Һәм әлбәттә, мондый үзгәрешне укытучы һәм мәктәптәге психолог күреп, иң беренче ярдәмне ни өчен булай булганын, ниндидер уен ашамы, бала белән әңгәмә корыпмы, алар аны вакытында ачыкларга тиешләр. Һәм инде бу бала ниндидер ялгыш адам ясамас өчен төрле чаралар күрә белергә тиешләр. Нинди чаралар булырга тиеш? Монда беләсем генера, турыдан әйтергә кирәк. Бала менә минем фикеремдә ул күп сөйләшүләр арасында да бала әтиенедән башка бер кешегә дә кирәк түгел. Ул шулай. Менә ни өчен шулай дип әйтәм, чөнки психологның да
Окутушынын да өз балалары бар. Алар турында уйлайлар эң биринчи чиратта. Шуңа күрә менә без алдагы программаларда да әйтеп киттек. Менә шушы эш пышмаклы система эшләргә тиеш. Укытучы, укучы и инде әтиәниләр. Алар бер-берсен тыңларга, бер-берсен аңлый белергә тиеш. Менә бу очракта әтиәниләре бик эшлекле кешеләр бит инде, әниләре бу баланың дип сөйләшәбез инде. Алар әйтеп караганнар минемчә укытучыларга, психологларга да әйтеп караганнардыр. Ләкин психологлар аны бәлки ишеткәндер дә, но ниндидер адым ясамаганнар. Бу бала белән аралашу турында, алар ул бала белән сөйләшеп карамаганнар. Менә әле генә видео күрдек, сөйләшкән вакытта син тилисең икән, бала ачылып китергән мөмкин. Һәм ул көн эчендә нинди үзгәрешне сизеп алганнар. Әлбәттә. И ул арада син ниндидер алга китеш булырга мөмкин. Баланы аңлап син бу шишелеш табырга мөмкин. Ә монда андый эш эшләнмәгән дип әйтәсем килә. Менә шушы мисал нигезендә дә әйтергә була. Ну, бер шәхси очрак кына бит инде бу, бер мәктәпне. Әгәр дә без моны җәмгыятькә күтәрергә теләсәк, миңа калса, матбугат чараларында да, башка җирләрдә дә шушы проблемаларыдан әйтмичә калдырырга түгел, киресенчә, алар турында аралашып, киңәшләшеп, сөйләшеп, аларны бәлки дөрес юлда балаларга аңлатырга кирәк. Мәктәп программасына кертеп, менә шушындай вакыйгалар да бар, шушындай. Чөнки тиз арада үзгәрә бит ул, шулай бит әле. Менә кичә генә әйтик, зәңгәр китлар сөйләшләрде, бүген инде менә тагын ишеттек име, аларның артыннан куып тотып өлгереп булмый. Социаль челтәрдә бала утыра, әтиенең башка. Дошманы үтергә теләсәм, дус бул дип әйтәләр бит. Бу очракта да менә без моны бетергә теләсәк, бу афәтне. Аның үзебезгә яраклы иттереп, дөрес иттереп, аңлатырга кирәк бала. Социаль челтәрләрдә бала мәсәлән утыра. Бөтен кеше дә әйтә, социаль челтәргә керсәң, баланы аңлап була, нәрсә белән кызыксына, кайда утыра, бары беренчектә булса күзәллау бар дип әйтәләр. Менә әтиәниләр ни дәрәҗәдә шушыңа керергә тиешләр? Әйтик, кирип караса да сиздермишеме? Һәм аның бит инде ниндидер иреклек үзенең зонасында ничектер узмаска кирәк. Әйе, нәкъ шулай, аларның үзләренең зонасы бар. Аларга да шәхес булып карарга кирәк. Һәм яшерен аларның артыннан күзәтү, миңа калса бу барыбер яхшылыкка гына илтмәячәк. Киресенчә, аны сөйләшеп, кайсы сайтларда утырасыз, нинди социаль челтәрдә утырасың, кемнәр белән аралашасың, бергәләп яхшылап балалар әтиләре белән юк мондый. Чөнки ул 60% кремнер ул социаль сеткә. Әтиәниләре. Әтиәниләрендә гаепләр бар. Чөнки әтиәниләр битараф та түгел, аларның эш вакытлары юк. Алар нәрсә белән шөгыльләнәләр? Нинди сораулар бирсәң дә, ул җавап бирмәс. Менә дөрес әйтә безнең коллега. Бала ышанырга тиеш ата-анасына. Ошанса, ул үзе килеп сөйли аны. Нәрсә булса да, ул мине аңлаячак, ул мине барыбер ярата, дип шулай бит. Хәтта ачуланган вакытта. Укытучыга ышангач, ул бит нәрсән сөйләп биргән. Менә сорау биргәннәр егез. Психологның кеше җитәме аңарга? Җитә, укытучының да кеше җитә. Директоры кешен тапкан, әзерләгән бит нәрсәне. Балалар ачылганнар да, проблеманы шишкәннәр. Менә бергә бетенесе булса, укытучыга ышану, ата-анасына ышану, дусларына ышану булса, шул чакта бала бер нәрсә үзендә ишендә калдырмый, ләкин бөтен нәрсәне сөйләп бирә. Шуның өчен интернетта икенче мәгълүматларны эзләр. Демәк, Гомәр абый, әтиәни дә өйдә укытучысы турында да, иптәшләр турында да бер начар сүз әйтергә тиеш түгел булып чыга. Шулай бит, чөнки аның ышаныч, ярату булырга тиеш. Бөтен дөнья ул агрессия түгел, ә киресенчә, ярату өчен яралган икән. Бөтен дөнья бик яхшы гына дигән сүз түгел ул. Ләкин авыз тутырып, гайбәт сөйләү анса да дөрес түгел. Аңлашылды. Гомәр абый, менә әйләнеп кайтсак социаль челтәрләргә, әтиәниләргә менә ни дәрәҗәдә социаль челтәрдә контрольдә тоту мөмкин хәл һәм кирәк дип исәплисез. Чөнки бер яктан контрольдә тотсаң социаль челтәрләрне аңлыйсың, аның нинди күңел халәтте, нинди музыка тыңлый һәм башкасы. Ә икенче яктан карасаң балага, хәтта анда да әтиәни контрольдә тотырга тырышса, нәрсә була бала? 24 сәгать контроль тотып булмый. Иң беренче ышану булса, әнисенә колак салгач, аның советларына, тәкъдимләренә колак салып, бала шул социаль челтәрләргә керер бәлки. Бөтен серләрен сөйләр. Шул чакта менә
Аны контролер, контроль да керек мес, бәлки. Йо, мен келешіп өтмейм. Әтияни турында сөйлешсек, 100% өз баласын контрольда тұтырға тиеш. Чүнке сен аны тапқансың, сен аны тәрбиелейсің. Йо, әтиянилер біздің дүнияда бүген. Олар іште жерлер кіретіні. 100% контрольда тұрады. Ұшану әзірлеу, міне ол ең яқшы контроль. Ким дегенде ұшаныш бұлдыру, әти әни арасында ұшанышты бұлдыру шылай бәт. Рафил Абай, мәктеплерден мына бұл хәлләрне кисәтүдә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш дип исәпләйсез? Мен уйлаган буенча бұл хәлләр булмасын инде, безнең республикада булмасын. Без бөтен система бергә эшләргә тиеш. Менә шундый егетләрне күргәч, шундый бар икән егетләрне. Безнең бит бар әле 30 суткага җибәрә торган урында бар, ул төрмә түгел. Просто менә свинтиләрендә шунда җибәреп, анда психологлар бар, анда ПДН кызлары, егетләре бар. Аның башынан бәреп чыгара кирәк иде. Аны мен бер мөһим җиткермәскә тырышырга, анда кадәр барып җитүне рәхмәт апа, сез менә мәктәпләрдә кисәтүдә нәрсә таныкласыз дип әйтәсез. Беләсезме, монда агрессив балалар белән аерым алар игътибар үзәгендә торалар, Венера. Һәр бер мәктәп менә тәртипсезрәк, шушындый агрессиягә бирелә торган балаларны ул алар хисапта торалар. Шуңа күрә аларны кисә, аларны ачыклап, алар белән аерым эш алып барып, ата-аналар, җәмгыят һәм инде мәктәп бергә булып, сабырлык күрсәтеп, бу бала белән инде шәхси якын килеп эш алып барырга кирәк. Һәм иң мөһиме, мондый бала үзен гаиләсенә, җәмгыятькә кирәксез итеп санарга тиеш түгел. Ата-ана мәхәббәте, игътибар үзәгендә булган бала, әлбәттә, мондый адамга бармас. Әлегедә баягы шул сүзләргә әйләнеп кайтабыз. Бер-берегезгә, бигрәк тә балаларыгызга игътибарлырак булыгыз дигән теләктә сау булашабыз. Исәнемен булыгыз.